Кәрим Тинчурин театр оркестрына яңа сулыш өреп җибәргән кеше ул. Моңа өстәп композитор, виолончелист һәм Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясендә педагог. Сүзебез Ильяс Камал турында. Яшь булса да эшләгән эшләре байтак. Үз вакытында Санкт-Петербургтан Казанга күченеп, милли сәнгать өлкәсендә хезмәт куя. Шәхесләр сәхифәсендә Кәрим Тинчурин театры оркестры җитәкчесе, баш дирижер, композитор Ильяс Камал турында сөйләрбез. Тыйнак, артык сүз әйтмәс, кыяфәте белән дә, үз-үзен тотышы белән дә чын интеллигент кеше ул Ильяс Камал. Тыштан бик тыйнак күренсә дә, эчендә энергия, дәрт һәм бу аның хезмәтендә күренә. Кеше туганда ук язмышы язылып куела диләр. Аның да музыкант булачагы алдан билгеле булгандыр. 1992 елда Санкт-Петербург шәһәрендә татар гаиләсендә дөньяга килә ул. Әти-әнисе дә музыкага гашык. Үз вакытында татар үзешчән хорында танышканнар. Туган әнисенең кырсагында йөргәндә көндә курайда уйнады. Шуннан тугач та җырлый башласа, курайда уйнасаң, шып итеп туктала да тыңлап тора. Шундай музыкаль булып туды да инде. Балалар бакчасында булганда ук әти-әнисе Ильяс Камалга фортепиано алып бирә. 6 яшьтән музыка мәктәбенә йөртәләр. Виолончельне да үзләштерә ул. Төрле конкурсларда катнаша башлый. Ә инде Сарасадыкова исемендәге конкурста җиңгәч, аны Казан музыка көллиятендә укытучы Лариса Маслова күреп, башкалага чакыра. 15 яшендә Ильяс Камал бөтен гаиләсе белән Казанга күченә. Үзе ранимый инде, анда Петербургта авыр буладыр яңа. Чөнки ул балачактан татар телле, татар мөхитле дип әйтимме, татар җанлы иде ул. Аңа бик кыен инде. Казанга кайтса, ачылып китәдер. Минем туган җирем дип йөридер. Рәхәтләнеп татарча сөйләшеп. Безнең өйдә шундый закон шикелле, безнең дәүләт теле татар теле иде. Һәр вакыт һәм без бары тик татарча гына сөйләшәбез. Безнең татар оешмалары, татар җәмгыятьләре күп кенә иде һәм алар уздырган мәдәни чараларда һәр вакыт катнаша идек. Хыял иде татарлар шәһәренә килергә, татар мөхитенә чынлап торып керергә. Санкт-Петербургта яшәгәндә ук Ильяс Камал үзешчән ансамбльләр өчен аранжировкалар ясый башлый. Композиторлыкка беренче адымнары була бу. Казан консерваториясенең 2 бүлегенә композиция я виолончельгә укырга керергә имтихан тапшыра. Ул вакыттагы консерватория ректоры Рабин Абдуллин шулай ук имтиханнарда үзе утырды. Һәм закон буенча андый мөмкинлек юк иде ул вакытта, 2 бүлектә бюджетта уку буенча инде. Әмма миңа шундый мөмкинлек бирделәр, икесендә дә укырга. Ул студент вакытта да инде шундый ачык студент иде, кертүрешә иде бөтен менә нинди тәҗрибәләр, нинди үтенечләр куя. Укытучы ул аны тырыша эшләргә. Музыкага ачык кеше һәм бик зур энергияле кеше. Ильяс Камал тынгысыз кеше. Ул һәр вакыт яңалыкка омтыла. Консерваторияның 3нче курсында ук филармониядә лекторий бүлегендә эшли башлый. 2020 елда безнең җыр иҗат лабораториясенең музыкаль җитәкчесе һәм дирижеры була. Күп санлы көйләр яза. Ля Примавера оркестрында 2нче дирижер, ә Тинчурин театры оркестрын 27 яшендә җитәкли. Ильяс Камалны Тинчурин театрына 2019 елда Таҗи Гыйззәт һәм Җәүдәт Фәйзинең башмагым әсәрен сәхнәләштергәндә чакыралар. Джаз стилендә, мюзикл форматында кую планы була. Ильяс Камал аранжировка ясаучы һәм эшкәртүче. Театрда дирижер юк иде ул вакытта. Һәм шуны үземә алып барырга тәкъдим иттеләр. Һәм үзем язгач та музыкасын белә идем бит инде. Шулай итеп бу спектакльне без сәхнәгә чыгардык. Булган музыкантлар белән ул вакытта монда 7-8 кеше эшләде. Һәм инде яңа сезоннан мине эшкә чакырдылар. Официаль рәвештә. Шул ук елны мин ассистентураны тәмамлыйдым консерваториядә. Һәм минем диплом эше буларак минем Такташ операсы барды. Шуны куйганда да үзем җитәкчелек иттем оркестр белән. Шушы Тинчурин театрында без эшләп чыктык. Шундый иҗади көчле кеше безнең коллективка кергән. Ул безне ныклата, үзенең артыннан безне тарта.
көч бирә. Шул вакыттан, Ильяс килгән вакыттан күп спектакльләрдә катнашабыз. Оркестр белән бизәлеше спектакльнең дәрәҗәсендә күтәрә. Ник дисәң, анда инде безнең күпме кораллар, нинди генә кораллар юк, 30-дан артык кеше инде оркестрда. Бик матур, Ильяс үзе дә яза әле, көйләр яза спектакльләргә, һәм инде бик матур спектакльләр чыга. Ул төрле әйбергә алына, аларның оркестры үзе дә үзенчәлекле оркестр, чөнки бөтен жанрда эшли. Ул джаз кирәкме, классика кирәкме, анда попса кирәкме, бөтенесендә дә эшли алар. Һәм безнең артистларның һәрберсе белән җырлап чыктылар дисәң дә була. Бит артистлары бит алар драма артистлары. Аларны бит әле оркестр белән җырларга өйрәтергә дә кирәк. Тинчурин театры оркестры Илгиз Зәйниевның полиционер спектаклендә катнаша да әле. Әлеге җырлы биюле музыкаль комедияның композиторы һәм дирижеры да Ильяс Камал. Ильяс шул хәтлек үзенең профессиясына тугры кеше, шул хәтлек ул батыр җанлы, шул хәтлек ул теге эшне яратып эшли, һәр вакытта да җиренә җиткереп эшли. Ул хәтта сценарийлар да яза. Менә шушы концертка да, бүгенге концертка да сценарийны ул үзе язды. Аның түземлегенә дә сокланам, аның талантына да сокланам. Ул бик талантлы кеше бит. Ильяс Камал җитәкчелегендәге Тинчурин театры оркестры күп җирдә чыгыш ясый. Алар арасында Татар дәүләт филармониясе, Сәйдәшев исемендәге зур концерт залы, Кабан күле буе, Болгарда ачык һавада Кара Пулат спектаклен уйнау аерым игътибарга лаек. Кара Пулатны уйныйбыз төнлә, кырда. Ул бик авыр хәл музыкантлар өчен. Аның оркестр бөтен нәрсәне булдыра. Еш кына гади тамашачы менә булып бит инде, менә көй бар, ничектер оркестр уйный. Ул оркестрга бит менә шул бер җырны гына булса да, аны бит эшкәртергә кирәк. Оркестровкасын ясарга, аранжировкасын, ул бик катлаулы эш, ул бик озак эш, һәм менә 99% бит процедураларны Ильяс үзенең оркестры өчен үзе эшли. Ул шундый музыканың иң нечкәлекләрен тоя торган, шундый нечкә күңелле музыкант икәнен күрдем. Аның белән сәхнәдә эшләве ничектер үзенә күрә бер рәхәт. Ул бик шундый лиричный музыкант дип әйтәм я. Ул бик тә шундый тыйнак, бик тә гади, бик тә кешелекле кеше. Аның белән эшләве бик тә рәхәт. Менә безнең элеккеге композиторлар Сәйдәшев, Жиганов, Рөстәм Яхинның дәвамчысы әйтергә була инде. Менә шул лирик яктан аның шушы музыкасында да шушындый классика булуына карамастан, шушы татарлыкны ул бик тә кертергә тырыша инде үзенең музыкасына. Әсәрне язырга өйрәтеп булмый диярлек. Ниндидер киңәшләр биреп була башлаучы композиторга. Ниндидер техник ысулларны аңлатып була. Әмма язырга өйрәтеп булмый. Күңел теләгәнчә яздым һәр вакыт. Һәм әлбәттә татар халык көйләре минем балачактан сеңгән. Соңгы елларда Ильяс Камал борынгы төрки уен кралы Кылкубыз белән кызыксына. Документларда да сакланган, аның рәсемнәре дә бар архивларда. Ләкин югалган һәм аны ясау осталарының традициялары югалган, сакланмаган һәм башкару традициялары да. Бүген Ильяс Камал Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы факультетында укучыларны да Кылкубызда уйнау серләренә өйрәтә. Хаяллар күп. Шуларның берсе менә татар классик музыкасындагы шундый сирәк башкарыла торган әсәрләрне җыеп, җыентык яздырырга, аудио язма формасында инде шулай ук аларны нота җыентык итеп чыгарырга. Шуннан безнең исәптә тора, менә планда тора театрдагы иске спектакльләрдән җырларны һәм музыкаль фрагментларны яздырырга. Шулай ук инде яңа әсәрләр, яңа концерт программалары эшләгән. Муса Җәлил премиясе лауреаты, яшь булдыклы музыкант, тырыш композитор һәм дирижер Ильяс Камалның киләчәккә планнары шактый. Әлеге вакытта симфоник жанрда берничә әсәрдә яза. Уңышлар телибез. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан.